Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, бу көн темасы тапшыруы студияда Рошния Сибатова. Бүген безнең кунак Татарстанның һәм Башкортстанның ат казанган артисты Ришат Төхвәтуллин. Ришат, Түбәнкамага син 2 көнлек концерт белән килдең. Гомумән, быелгы программа ул нинди, аның эштәлеге турында сөйләп кит әле. Хәерле сәгатьтә, исәнмесез. Шуннан да без никадәр зур яллардан соң Түбәнкамага ниһаять килеп җиттек. Быелны инде без яратканым бер генә дип концерт программасын атадык. Шуннан да менә концертта да мин әйтеп уздым инде бу тормышта менә чын кыйммәткә ия булган нәрсәләр күп түгел икән аңладык шушы вакытта. Иң мөһиме ул сәламәтлек. Һәм инде туганнарыбыз якында менә шушыларны шушы дөнья куабыз дип никадәрдер онытылып та китеп яши башладык бит инде. Менә шушы пауза дип әйтегәйме, туктап уйланырга вакыт берде һәм инде быелгы концерт программасы нәкъ менә шушының турында. Тамашачыларга караганда киңнәк бик күңелле булды, бик сагынганнар, без дә сагындык. Һәм инде нык ошады безгә. Әмнә сизеләме, пандемиядан соң халык менә сусаганмы моңга, җырга, һәм залда кемнәр күбрәк иде менә тамашачылар арасында? Сусаган гына түгел, ашыккан. Без дә шулай. Biz de тамашачыларны сагындык. Менә без гастрольдә йөрибез, икендә кайчан ял була инде, кайчан менә хаҗи җитә инде дип йөрибез. Теге елны менә 1 ел якын ял иттек без. Һәм инде концертлар сагындырды. Тамашачылар белән аралашу җитми башлады. Менә тамашачылар да концертка инде бөтенләй икенчелек киләләр. Бөтенләй икенче караш, шуңа карамастан менә бу зур ял тамашачыларда да бездә дә зур бер-беребезгә тагында тартылу уятты. Әйләнәмдә кайтам сиңа туган якларым, бергә кайта ялан аяк балачакларым. Калбына йөрәгем, син минем теләгем, күзләремне йомсам сине күрәм күзәлем. Мине шу буенда талларым, kütəsizdir canlarım. Ришат, менә тапшыруга әзерләнгәндә синең турында берничә материал белән таныштым, интервьюларны укыдым. Анда журналистлар синең әтиәнеңнән дә интервью алганнар, шулар белән таныштым. Инде син гади авыл малае, әтиәнең дә эстрада өлкәсенә бер дә якын түгел дип аңладым инде, шулай бит. Шулай бер интервьюда син иҗатка керү җиңел булмады дип язгансың. Менә тамашачы алдында танылганчы сиңа нинди сикәлтәле юллар узарга туры килде? Шуннан да нәрсә генә үтәргә туры килмәде. Миңа бер кайчан да җиңел булмады, җиңел бирелмәде бер нәрсәдә. Мин зур авырлыклар белән генә шушы кичерләрне үттем диясем килә. Әлбәттә, студент елларында инде кесәдә бер тиен акча юк дисәң дә була инде. Мин әтиәнидән акча алмам бер кайчан да. Алар бирсәләр дә, алар теге әләни теге миллионерлар булып яшәмәдек, әмма ләкин кешедән ким булып та яшәмәдек. Үзебез эшләп, кешедән калышмыйча, эшләп тырышып, менә шулай яшәдек һәр вакытта. Ну шулай да теге аласы килгән әйберләрне гелдә алып булмый торган иде. Җир эше көне-төн әтинең колхоздан кайтып кермәүләрен күз алдында күрәм, әнинең клубтан кайтып кермәүләрен, кайтып керү белән маллар анда гектар чигендер, колхоз чигендерен теге эшләвендә писүг өчен җәйбе пешән, шулык әни дә, сеңлем дә, мин дә, абый да бөтен гаилә белән тиргә батып, сидә эшләп инде, анасын ул кыш буе маллар карап, 13 баш мал мәктәптән җигер кайтасың да тиз генә маллар астын карыйсың, анасын тренировкаларга китә торган идем инде. Менә шуны күреп, никадәрдер бер генә яшибез бит. Әтиәнинең дә бу дөньяны әзрәк күреп калсыннар, татып калсыннар, гел теге нәрсәсен аласы килгән әйберне үзләренә түгел безгә алып бирүләре менә шул никадәрдер миңа тәргиш бирде. Мин күтәреләсем килде, кеше буласым килде һәр вакытта да. Һәм инде студент елларында тегендә банкетка менә минем курсташларым күберсе банкетларга йөриләр. Мине чакырмыйлар иде бер кайчан да. Анда
банкетка 1000 төлейлер иде микән инде, ансы да юк иде инде. Атнасына бер банкет булса, ул зур шатлык иде инде. Ул 2008 еллар. Бик теге нитеп яшәмәдек инде. Шуннан нәрсәдер эшли башласаң да, ни дигән эшкә тотынсаң да, җиренә җиткереп эшлим дисәң, акча кирәк. Тегесенә барам дисәң, акча кирәк. Монсы кирәк дисәң, акча кирәк. Шулай итеп, мин төрле артистларга мөрәҗәгать итә идем. Исемле артистларга инде мине дә алыгыз, тыңлап карагыз. Мин теге күп конкурсларда да җиңү яулан кеше тегеләр, бернинди нәтиҗәсе булмады. Тегендә монда шулай йөреп карадык. Шуннан соң инде мин общежитиедә торганда, инде Уфада сәнгать академиясында укыган. Бу зарлана түгел, мине жәлләгез дигән сүз дә түгел. Бу менә нинди юллар аша үз хыялыңны тормышка ашырыр өчен бер теге стимул. Күрсеннәр менә ничек булырга мөмкин. Барыбер никадәр авыр булса да үз хыялыңа ирешергә мөмкин. Нинди авырлыклар кичерсәң дә. Бер общагада торганда, инде Уфа сәнгать академиясының общежитиесендә торганда, бер минем бар иде бер ноутбук, бер конкурста җиңгән акчага мин ноутбук сатып алдым. Шул ноутбукта аранжировкалар эшли башладым үземә. Мышка белән, анда клавиатура да юк, ни дә юк, просто мышка белән генә төшереп ноталарны шулай итеп аранжировка эшләдем. Ул җыр инде "Сәлам елыйм сиңа". Ayınların, çeşmelerin, yılların, güllerin senin, havalim en güzeli. Beni her şak tartıp dur ağılının kırları, sağırım işan içik güzelme. Анасың инде тыңлашы сандугачны шулай эшләдек. Һәм менә шул җырлар белән мин әзер җырлар белән мөрәҗәгать иттем радиоларга. Һәм инде анда да әйттеләр, менә "Сәлам елыйм сиңа" тыңладылар да. Бу безнең формат түгел, бу җыр үтмәй, тегесе бармый, мысы бармый. Шулай җырлыйлармы диючеләр дә бик күп булды инде. Шуңа карамастан тамашачы ишетеп калып, тамашачы күтәреп алды. Менә мин шуны онытмыйм бер кайчан да, каян чыкканын онытмыйм. Миңа бер сорау бирәләр журналистлар, ни өчен курыкмыйсыңмы син сәхнәдән төшәргә? Мин курыкмыйм бер нәрсәдән, чөнки без эшләп үстек. Бүгенге көнгә кадәр Аллага сәламәтлегем бар, туганнарым бар. Шул ук малларны карарга да мин курыкмыйм, уже бер нәрсәдән дә курыкмыйм. Biz эшләп үстек, эшләп яшибез, эшнең кадерен беләбез, үзебезнең нәтиҗәне күрәбез, һәм инде тамашачылар килгән бөтен тамашачыларның да кадерен беләбез һәр вакытта да. Җиңел булмады, әлбәттә, әле аңардан соң тыш күпме аяк шалулар, күпме конкуренция башланулар. Алар барсы да бик күп. Аларның турында сөйләп бер эфир генә җитми. Ришат, син менә һәр әтиәни гади гаиләдә үстем дидең, әмма әтиәнең бүген нәрсә эшли, абыең бар, синең сеңлең бар, шулай бит шулар турында да тамашачыларга бу бик тә кызыклы. Сөйләп кыскача гына. Мин әтиәнине бер җирдә эшләтмәскә тырышам. Инде алар эшсез тора алмыйлар. Әти белән нигә мин үй салдым быелны. Быелны түгел инде, узган елны без анда кирдек инде уже. Biz гел колхоз өйендә яшәдек, монча теге снимать иткән квартира була инде ул. Хәзер әтиәни үзе йортында эшләр, бер кайда да эшләтмим, алар инде оныкларын карыйлар, ул зур эш шулай ук. Абыйның гына 3 баласы бар. 3 баласын менә әниләр һәр вакытта да бер-берсен ярдәм итеп торалар инде. Абыйның үзенең автосервисы бар. Үзенең хата тулы маллары бар. Авылда әни белән бергә, әти-әни белән якында гына шулай эшләп матур дип аталар инде. Сеңлем инде әле бебе үстерә. Безнең там бер зур сөенечебез гаиләбездә. Бүген көндә менә шулайрак.
Ришат, тагын бер җырларга әйләнеп кайтыйк. Синең һәрбер җырың тамашачының телендә. Тиз генә аны отып балалар җырлыйлар, егетләр кызларына багышлап җырлыйлар ул җырларны. Мен каян аласың шундый композицияләр, нинди авторлар белән хезмәттәшлек итәсең? Үзең сөйлисеңме? Менә бу процесс ничек бара гомумән? Нәрсәләргә басым ясыйсың җыр текстын киен сөйлаганда? Ну, хәзер бит инде WhatsApp, интернет, җырлар җибәреп торалар, шагыйрьләр, композиторлар. Шулай да теге үзенең яраткан, никадәрдер бер туры килгән, миңа туры килгән композиторлар, шагыйрьләрем бар инде. Шул ук Зифа апаны алыйк. Бик яратам аның иҗатын һәм инде аның җырларын бик яратып башкарам. Алар җырлар күп, но монда әйтеп булмый, менә бу җырны килгәндә менә монысы халыкка ошар дип әйтеп булмый. Халыкка нәрсә ошарын берсе дә белми. Аллаһ Тәгалә белә, шуңа күрә Ходай Тәгалә ризалыгы белән генә без җырларыбызны табабыз диясем килә. Анда мөһим түгел инде композитор була. Шулай. Ришат, иҗаттан тыш, гомумән вакытың каламы шундый тыгыз график белән? Гомумән синең буш вакытың бармы? Вакыт, ну, тырышкан кеше таба инде. Мин инде гастрольдән тыш, концертлардан тыш, музыкадан тыш һәр вакытта да спорт белән шөгыльләнергә яратам. Белмим, ничектер бәләк чактан ук мәхәббәт спортка бар минем. Әни әйтә инде 30-га җиттең, һаман туп белән уйнап йөрисең ди. Ну, башкача мөмкин түгел, сәхнәдә син үзең төс кыяфәтеңне формада тотырга тиешсең һәр вакытта да. Шуңа күрә мин җигәргә яратам, волейбол уйнарга яратам, настольный теннис анда. Менә булар минем өчен самый основной. Мин вакыт булса всегда любой момент менә без Чаллыда 5 көн буе концерт куйдык һәм шул 5 көн буена без монда гимназиядәге мәктәп балалары белән волейбол уйнадык. Хәзер менә Әлмәткә барабыз, Әлмәттә безне каршылалар, анда спорт залга барабыз, волейбол уйныйбыз. Менә тырышкан кеше үзенә вакыт булмаса да аны таба инде. Инстаграм шилтәрендә дә син бик актив эш алып барасың, 207 мең подписчигың бар синең. Анда бүген киреп караган идек. Мен үзең алып барасың, администраторларың бармы? Инде күп мөрәҗәгатьләр, сораулар да киләдер, җавап бирәсеңме аларга? Бирәм. Үзем дә алып барырга тырышам. Администраторларыбыз да бар, теге отдельный фото, видео режиссерларыбыз да тырышалар алып барырга, бизәргә инде. Ну шулай да мин үзем бик актив дип әйтмәс идем. Менә шушы якта мин үзем җитешмәләгән ягым бар. Мин бик ул якка актив түгел. TikTok, Instagram. Мин мәсәлән берәр эшкә мавыгам икән, студиягә кирип китәм икән, мин Instagramны да онытам, TikTokны да онытам, YouTubeны да онытам. Шуңа күрә гел бик актив дип әйтә алмыйм үземне ул якта. Сүз уңайына бездә күптән түгел генә менә НТР каналының яңалыклар бүлеге, менә без Түбән Камада инде тамашачыларны көн сайын аларга яңалыклар әзерлибез, шулай ук тапшырулар өстендә эшлибез, үзебезнең аккаунтны булдырдык. Син дә безгә язылсаң, без сиңа бик тә рәхмәтле булыр идек. Ярар. Ришат, менә синең кебек иҗат юлына басарга теләгән, җырларга теләгән яшьләр хәзер бик күп бит инде, шулай бит. Хәзер нинди генә конкурслар юк. Менә шундый яшь егет кызларга син нинди теләкләр, тәкъдимнәр, фикерләр җиткерер идең? Шу белән ул үзе дә үсә. Теге кирәклесен төпләп үстерергә кирәк бит инде. Карап үстерергә кирәк. Без бу сорауга килгәндә безнең мин сөйләп уздым бит. Мин сәхнәгә менәсе килгән чиракта миңа ярдәм итүчеләр бик күп булмады. Ул теге бөтен колоколларга сугып чыкты. Менә мине алыгыз инде төркемгә. Шулай да бик ашкынып алмадылар. Менә шул вакытта мин үземә сүз бирдем. Если мин үзем сәхнәгә менә алам икән, мин үзем артан тоже яшьләргә, талантлы яшьләргә, җырчы булырга теләгән артистларга ярдәм итәм дип. Безнең беренче проект булды ул Алия Карачурина дигән җырчы. Хәзер безнең шулай ук лейбл астында Камил Валиев дигән бәләки бер малай бар. Камал псевдонимы астында. Камал псевдонимы астында. Без аның белән эшлибез. Һәм инде яшь өметле җырчыларга без тагын да мөмкинчелек бирдек. Кавер конкурслары оештырабыз. Һәм шул кавер конкурста без күрәбез кемнең сәләте нинди, һәм инде аларга минем белән бер сәхнәдә чыгыш ясарга, тамашачыларга, халыкка күренергә мөмкинчелек. Бу иң зур мөмкинчелек артист өчен.
Күп җырчылар аңлап бетермиләр менә моның кадерен. Алар уйлыйлар, ул менә җиңел чыктың, күрендең, җырлый да башлыйсың дип. Юк, алай гына түгел. Һәм чыннан да кадерен белгән, менә шушындый мөмкинчелек биргән яшьләр дә талант кына түгел. Уй белән дөрес уйлаган менә шушындый яшьләрне без эзлибез. Ришат, безнең студиягә килгәнең өчен бик зур рәхмәт сиңа. Иҗатыңда зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт бөтен Түбән Кама тамашачыларына, мине белгән кешеләргә рәхмәт әйтәсем килә. Мин сезнең кадерегезне беләм, рәхмәт сезгә мине зурлап килгәнегезгә. Әйдәгез, бергәләп концертларда, тулы залларда дөньялар тынычлангач күрешик, Алла бирсә. Сезнең дә телерадио компаниягызга уңышлар телисе килә. Киләчәгегез зур булсын. Һәм инде киләчәктә дә, киләсе елларда да сезнең белән тапшыруларда күрешергә насыйп булсын. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, бүген без көн темасы тапшыруы кысаларында Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты Ришат Төхвәтуллин белән аралаштык. Сау булыгыз.